Рәхәт, дуслар! Сезгә дә шундый пылт ит кирәкме? Әйдәгез, бергә ясыйбыз. Аның өчен безгә кирәк булачак шарлар, кайчы, су һәм теләсәгез төрле җим-җим итә торган әйберләр. Шарны алабыз һәм тишекләр кисәбез. Кискән шарга икенче шарны тыгабыз. Мин кайчы ярдәмендә тыгам. Хәзер су салабыз. Ялтыравыклы әйберләрне дә салырга була. Пылт итнең авызын бәйлибез. Пылт. Пылт. Дуслар, әгәр дә ишегез пошса, пылт-пылт ясагыз. Шундый рәхәт булып китә.